по-настоящему, как в родную деревню. И баня, и мечеть, и печь, и, конечно, матрюшка. Матрюшка душится. В каждом вот этом листочке есть кусочек нашего ветра, нашего солнца, нашего гостеприимства. Ауылым милли комплексында Бойлар компаниясы, Юбарс компаниясы белән берлектә Татар унакчылыгы фестивале, Матрюшка фест фестивален үткәрә. Бүгенге безнең программа бик киң, монда күп санлы лекториялар, мастер-класслар үтә. Татар халкы, Казан татарлары, Татарстан татарлары нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, нишләгәннәр барысында белеп була. Матрюшка ул инде чын татар үләне дип әйтсәк була, ул үзебездә үсә, үзебез җыябыз, үзебез киптерәбез. Безгә җыеп сатучылар да бар, әлбәттә инде безнең поставщиклар да була. Шулай ук менә карлыган яфраклары, башка үләннәр барысына җыябыз. Татарстанда үсмәүче яисә аз гына сирәгрәк очраучы үләннәр бар икән, без анысын инде 6 айдан кайтарабыз. Напоминаю вам, что у нас сегодня проходит фестиваль татарского гостеприимства Матрюшка фест. Фестиваль быел открыт кысмагына күрсәтелә һәм инде киләсе елларда ел сайын үткәрергә планлаштырабыз.